Барыбер. Луиза Янсуар. Төннәрем сагында, син торган чагында, курыкмыйм сүзләрдән, күзләрдән курыкмыйм, елмаеп дәшәрсең шикелле, чәчләрем тузгытып. Син кыргый хылыклым. Яңагың җөйләрен, калдырган өйләрең, ут төтен эчендә нишләргә белмәвең, нәфрәттән үләчәк гомернең килүен, йөрәгем күтәргән серләрең. Төннәрен сагында, мин торган чагында, курыкма яманнан, ялганнан курыкма. Без икәү сыярбыз бу сәер заманга, беркемгә буйсынмас хылыкка. Хыялым басуын, тигәнәк басуын, елмаеп күзәтәм, юк чарам утарга. Изүем ачтым да торамын, кымшанмый, үтәли тишәсе укларга. Ни кадәр матурлык калачак изелеп, исемсез каберләр тезелеп, мин соңгы сулышта пышылдап китәрмен. Барыбер яратты өзелеп.